Хайырлы күн. Татар КВН лигасына 25 яш тулуга багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең кунакларыбыз Рамил Агдиев, Татар КВНның Әйдә Шаяр лигасы җитәкчесе. Исәмесез. Йолдыз Гыйбадуллина, Татар КВН лигасының чемпионы, Татар радиосы алып баручысы. Ришат Гымалтинов, Татарстанда КВН директоры. Башта сорауны бирик Ришатка. Ришат безнең 25 еллыкка багышланган икән. Татар КВНның Татарстанда КВН барлыкка килүнең тарихы турында сөйләп китсәгез иде. Зак сөйләмим, күп сөйләмим. Татарстанның КВНына 25 ел тулды быел. Бик күп бик достижениялар дип әйтим. 4 татар командасы тарихта булды безнең бик яхшы команда, 2 состав, 3 состав. Барысы да КВНның уеннарында бик яхшы катнаштылар. Һәм хәзер үк инде безнең Татарстанда 7 лига бар. 2 лига телевизион лигалар. Берсе безнең республика иң бөек лигасы һәм беренче лига Международного союза КВН дип әйтәм инде, тәрҗемәсен дөрес әйтмәмен дип уйлыйм. Бүгенге көндә менә Татар лигасына шулай ук 25 ел. Быел без аны бераз үзгәртергә уйладык, яңартырга, чөнки телевизорга яңа сыйфатларда күрсәтергә уйладык. Һәм Рамил һәм безнең татарлар конгрессы белән бергәләшеп яңа проект, Әйдә Шаяр дигән проект, Шаяннар һәм Тапкырлар клубының проекты менә быел башлап җибәрәбез иншалла. Аның турында Рамил сөйләр дип уйлыйм инде. Менә Татар КВН лигасы форматын, уен схемасын, исемен үзгәртә. Бу юбилей белән бәйлеме, әллә башка сәбәпләр булдымы? Рамил сөйләп китсәгез. Тагын бер тапкыр исәмесез. Безнең Татар КВНна инде әлбәттә бөтен Татарстан КВН белән бергә 25 яшь, аның тарихын беләсездер, белмисезме? Яршаллы шәһәрендә туды ул. Һәм 20 ел шунда үтте. Һәм инде менә 5 ел элек Татар КВНын Казанга күчерделәр. Һәм инде КВН РТ оешмасы белән без аны бергә 5 ел монда үткәрәбез. Һәм инде әлбәттә Казанга килеп аның сыйфаты үсте. Командалар күбрәк, географиясы тагын да зуррак. Ләкин һәрбер продукт, һәрбер проект үсергә тиеш һәм менә шуңа күрә без аны үзгәртергә булдык. Һәм инде әлбәттә менә Татар КВН лигасы, менә КВН сүзе, клуб веселых и находчивых, ул менә үзе дә русча сүз, русча аббревиатура. Менә без шул әлбәттә инде КВН уены үзе ниндидер рамкалар бар аның әйме, ниндидер менә үзенчәлеге бар. Без инде менә Татар КВНын Әйдә Шаяр дип атадык, чөнки менә без аннан ниндидер яңа юмористический продукт ясарга булдык. Менә КВН рамкалары әзрәк инде безне тотмый теге әйме, әлбәттә исемедәген татарча булгач, аңа татар халкы, мәсәлән, менә бөтен районнарда яшәгән татарлар, бөтен регионнарда, бөтен дөньяда яшәгән татарлар, именно татар исеменә әзрәк тартыла шул исемгә безнемчә. Һәм инде аның исеме генә түгел, аның кагыйдәләре дә үзгәрде, аның үзенең сезон схемасы да үзгәрде. Әлбәттә, без менә теге елларны фестивальдан башлыйдык. Казанда зур фестиваль оештырдык, һәм инде
тарта идек, чакыра идек бөтен командаларны Казанга. Быелдан алып, менә Ришат әйтте инде, бөтен дөнья татар яшьләре форумы белән бергә, конгресс белән бергә, Яшьләр министрлыгы бергә, Мәдәният министрлыгы бергә үзгәрттек. Һәм инде без үзебез районнарга барабыз. Менә апрель аенда без һәрбер районга барып, 40 районга барып, без анда КВН, татарча КВН оештырдык. Ул әлбәттә инде 3 көн без анда яшәп, КВН мәктәбе үткәрдек, командаларны өйрәттек, ничек мәзәкләр язарга, ничек КВНны дөрес итеп оештырырга, ничек ул мәзәкләрне сәхнәдә куярга. Һәм инде 3нче көн кич белән ниндидер экзамен, шундый уен үткәрдек. Һәм инде менә шул уенда җиңгән командалар, алар Казанга килделәр. Һәм инде менә якшәмбе көнне, 2 июнь көнне Кариев театрында безнең булачак зур фестиваль, һәм шул командаларны шунда күрәбез. Менә шундый безнең әйдә шаярт проекты. Һәм инде ничек итеп булып чыгар ул бу безнең фестиваль, алда ширек финал, ярым финал, финал. Менә без үзебез белмибез. Менә ниндидер беләсезме? Менә без утырттык, мәсәлән, бер агач, менә табигать буенча аңлатсам, һәм инде ул агач менә үсә башлады, без инде аны теге ничек итеп үсеп чыга ул, biz аны карап теге матур айтып торырга әзер. Рәхмәт. Мин искәртеп үтәм, безнең онлайн конференция онлайн трансляцияләнә, сорауларны WhatsApp менеджер аша да бирергә була. 8927 037 91 10. Безнең чираттагы сораубыз Йолдызга. Йолдыз, менә бүгенге КВН, татар КВН лигасы ул нәрсәсе белән аерылып тора? Менә татар юморы турында сүз барганда, еш кына бит инде без тәнкыйть ишетәбез, гадәттә билдән түбән юмор, завыксыз юмор дигән сүзне. Татар КВНның юморы нәрсә ул? Нәрсә дип әйтим инде. Беренче чиратта шуны әйтәсе килә, без һәр хәлдә мунча ташы түгел. Без анда ниндидер тавык турында гына, әтәч турында гына шаярып ятмыйбыз, һәм теге әби белән бабай гына түгел бездә һәр хәлдә. Дөнья күләм без, ничек әйтим, хәбәрдар булып торабыз. Дөнья күләм нинди безнең анда кайда нәрсә эшләп яталар, нинди анда ничек хайп димме инде, шуларында без утып алабыз. Гомумән без миңа калса билдән түбән юмор безнең һәр хәлдә без уйнаганда редактурадан билдән түбән юмор үтми иде. Татар КВНда андай әйбер юк. Һәм инде шуны әйтәсе килә, әгәр дә кеше бик изли икән, табасы килә икән, ул инде кайда да ул билдән түбән юморны табачак. Изләсә, ничек әйтәләр, дуңгыз, сазлык изләсә, пешерәк изләсә барыбер таба дип әйтәләр бит. Шуны кебек әйтәсе килә инде сезгә. Аңлата алганмындыр дип өмет итеп калам. Алга таба сорауларыбыз булыр. Без менә монда юмор осталары җыелган бит инде, экспромт рәвештә генә КВНга мини КВН күрсәтсәк ничек булыр икән? Сез риза булсагыз, Ришат, мәсәлән, судья булса, риза буласыңмы? Рамил һәм Йолдыз ике команда күрсәтә. Мини КВН күрсәтергә? Мин сезгә сораулар. Разминка. Мин сезгә мәсәлән сораулар бирәм. Әйдәгез разминка уйнап алабыз. Безнең хөрмәтле журналистлар да сорауларыгыз булса, ниндидер кызык бирә аласыз. Без инде әлбәттә мәзәк белән бирәсез. Менә беренче сорауны мин бирәм. Кайсы каенда, кайсы син? Аера алмый тик торам. Җырны дәвам итегез. Бу җыр булдымы ни? Бигрәк шигырьгә охшаган. Күзем начар күрәдер иртәгә. Кем әле күз врачы? Акул кем әле? Акул нәрсә? Юк, күз врачы ничек әйтәләр? Окулист. Иртәгә окулистка барам. Күзем начар күрә, иртәгә окулистка барам. Минем дә җавап бар. Бу Папа Карло җыры. Кайсы каенда, кайсы син? Буратинаны эзли. Папа Карло Сарман районында. Сезнең дә сорауларыгыз булса, журналистлар, сез дә бирә аласыз.
Әйе. Сұрау, оғат лішмәтке енді. Ойрал метрға. Ойын суы хәзер дәген теге процент белән бара бит. Чираттагы сорау, матбугат конференциясендә менә әле чыгыш ясаганда иң авыры нәрсә була? Сорауларны аңламау. Сорауларны аңламау. Мин җавап бирдем. Менә мәсәлән, сез хәзер сорау бирдегез, ә без аңламадык. Иә. Юк, аңладык. Ишетмәдек. Шартым. Сораулар, Алмаз абый сорауыгыз юкмы? Сұрау ғына түгел, мен бик қызықсынып... Безнең әле разминка. Қызықсынып кіріп отырғанға ғана, мен қаман нешті екен бұл КВН қазір? Мен бит енді ол КВН-нар өткен вақытта студентлар лигасында мен олай қатнашмадым. Әмәлекен ауыл клубларында, ауыл район КВН-нары, ол бетінде ауыл жерінен ішленген ондай КВН лигасы бар еді, бетінде ол фольклор үзәгіне қоғылай еді бұғай Министерство культурада, еме? Алмаз абый, хофу, без разминканы бетерик, аннан соң сүз беребез. Мен сезгә сорау бармы дип әйттем, менә бу разминка. Мен разменяться етем, да? Һәм өченче сорау, түбән юмор нәрсә ул? Нәрсә? Түбән юмор нәрсә ул? Түбән юмор нәрсә ул? Ул татар КВН-да күрелмәгән әйбер. Тантан. Молодец. Тан- Болдырды. Дөрес җавап бу. Күрсәтергә ұялған номер. Күрсәтергә оялган да әйбер. Рамил. Рамилдән җавап. Түбән юмор ул нәрсә ул хәзер? Comedy Club деген. Түбән юмор ул Пунчаның рәүкә астында. Мәгънәсез дип әйтергә кирәк аны. Мәгънәсез дип әйтергә кирәк. Ул мәгънәсез күбрәк. Төгәл адресқа бармый инде. Андыйны җавап бирә алмаган мәгънәсез ул бездә бик күп. Безнең татар юморында. Аңлап булмый күбесен, нәрсә кыланалар алар, нәрсә әйтергә теләгәннәр, белеп булмый, аптырыйсың, йөрисең, менә шунысы кызык. Ришаттан нәтиҗә? Татар лигасы өтті. Шаяннар һәм тапқырлар клубы. Нәтижесі шундай деп білем. Рәхмәт. Ал журналистларның сорауларына күшик. Сорауларыгыз бармы? Менә мен сорау бирәм әле, яме. Менә исемен үзгәрттек бик матур. Исем дигән шикелле мен инде исем теге кушылучыларның һәм тапкырлаучыларның урыннарын үзгәртүдән сумма үзгәрми дигән шикелле, монда мен бик шикләнәм моның үзгәрүенә. Чөнки җавап бирергә ярамый, сездән сорыйм. Нәрсәсе белән үзгәрер? Ришат, сезгә Ул исемен үзгәрттегез. Мен җавап бирәм, әйе. Әйдә, Рамил, давай. Мачи. Бу инде әлбәттә сез дөрес әйтәсез. Монда беренче караудан андый сорау туа. Нәрсә үзгәрттегез? Нишләп үзгәрттегез? Тагын галочка өчен үзгәрттегезме сез моны? Юк, алай өчен түгел. Без моны үзгәрттек, чөнки безнең яңа уникаль татар юмор продукты ясасы килә. Менә сез әйттегез, түбән юмор турында, бездәге ул юморны карыйбыз YouTube'та. Мен әйтмәдем. YouTube'та менә безнең юмористларны карасаң, теге, әйтеп тормыйм инде кайсыларын. Анда теге бик күп теге бик яхшы юмор юганда. Шуңа күрә менә юмор бит инде ул татар теле өчен шулай ук бер теге локомотив сыман бара, юморга кеше тартыла. Менә мәсәлән интернетта просмотрлар, караулар, юмор контентын күбрәк карыйлар. Менә ул инде анда беренче, икенче урында тора YouTube'та мәсәлән. Шуңа күрә менә шуны белеп, һәм инде әлбәттә без үзебез күпме еллар юмор белән шөгыльләнеп, менә безне ул ничектер яндыра, алга алып бара. Шуңа күрә менә нәрсәләр үзгәрттек. Әйе, дөрес. Менә мәсәлән, безнең телесъемка була. Ул безнең концерт булып барды. 25 ел буларак татарча КВН ул концерт булды. Концертка килегез. Хәзер ул безнең телесъемка. Безнең 2 июнь көнне Кореев театрында була телесъемка. Безнең анда профессиональ команда эшләячәк. 6 камера, теге рельсалар белән камера.
күргәнегез бардыр инде высший лиганы беренче каналда ничек төшерәләр. Андый сыйфат турында әйтү юк хәзерге вакытта, ләкин безнең менә беренче адым булачак 2 июнь көнне. Театр Кариев театрын беләсез инде, анда 200 урын, менә мәсәлән без теге елларда Акбарс яшьләр үзәгендә ясый идек КВНда, анда 600 урын, ул концерт, аманда 200 урын, ул съемка, аңлыйсызмы? Ул теге безгә камерность кирәк булды. Камерность һәм инде әлбәттә шундый атмосфера, тавышы әйбәтрәк язылсын өчен без шунда үткәрдек. Әлбәттә инде ажиотаж күбрәк булсын өчен концертка эләкмәгән кешеләр безнең видеоны көтеп теге шундый менә ажиотаж ясарга булдык. Һәм инде жюри әгъзалары, менә КВНда күргәнегезчә жюри әгъзалары өстәл артында утыралар, монда табличкалар, бишле, икеле. Безнең анда бер юк, безнең була креслолар, менә шундый зур креслолар. Һәм инде 5 жюри әгъзасы, менә бишле, икеле табличкаларсыз, алар менә анда безнең шундый кызык решение, анда безнең смайликлар, менә 2 смайл, елмая торган смайл һәм теге моңсу смайл әзрәк. Һәм инде команда чыгыш ясый, һәм жюрилар күтәрәләр смайлларны. 5 смайлда елмайса, команда үтә 2нче этапка, ширек финалга. Һәм менә шундый үзгәреш бар. Һәм тагын бер үзгәреш командалар. Команда КВН командасына 20 кеше була ала, 10 кеше була ала. Бездә әйдә шаяртта сәхнә кичкенә Кариев театрында без аны декорациялар белән тагын да кичкерәк ясыйбыз. Һәм анда 5 кеше генә буларак. Менә әйдә шаяртның командасында 5 максимальный 5 кеше генә була ала. Һәм алып баручы безнең теге стойкада тормый, теге барбар инде зрәк теге стойкада торып, минемчә, ул теге Советлар Союзыннан шорыннан калган әйбер, ул теге КВН ул бит инде әллә кашанга әйбер. Һәм менә мәсәлән Лига смеха шундый тапшыру бар, аны Киевта ясыйлар. Менә анда алып баручы чыга, керә. Менә без дигән шулны күреп уйладык, бездә дигән шундый әйбер ясарга. Безнең дигән алып баручы теге Рамил прикрученный түгел. Бар серләребезне ачып бетерде. Шуннан да безнең төп максатыбыз яңа яшьләр поколениясын үстерергә, яңа татар контентында. Чөнки телевизорга безнең күбесенчә шундый местечковый дип әйтим инде, шундый достаточно непрофессиональный әйберләр чыга. Һәм яшьләр телевизор карамый хәзер. Яшьләр хәзер күбесенчә интернетта, телефоннарында, Instagram һәм башка социаль челтәрләрдә утыра. Безнеңчә, менә бу проект яңа сулыш бирә. Яңа сулыш бирә. Яшьләр яңадан безнең татар телле контентка кирип китергә тиеш. Алла бирсә, без шундый максат куябыз. Әлбәттә. Сезнең тонда мен сизәм гомуми сүзләр генә. Менә сез юмор дисез. Бит КВНның основасында сатира. Сез менә гомуми оештыру мәсьәләләрен генә сөйләдегез. Эштәлегендә нәрсә? Сез бит барбер рамкада торасыз. Сез берничек тә безнең җәмгыятебез яхшы алгы прогрессив юлга барыр өчен сезнең аның эштәлегендә мин иманым камил. Тәнкыйть булмаячак сездә җүнне тәнкыйть булмаячак безнең КВНда. Чөнки ул тамырдан шикләнгән. Моңа сез критикага юл ачасыз һәм сезне кысып куялар. Без хәзер киләчәк турында телегезгә күп салынасыз, җегетләр, кызлар диячәкләр. Менә ничек җавап бирәсез? КВН ансыз булмый, үсми. Урысча. Моның максаты җәмгыятебезгә, халкыбызга файдалы яклары булырга тиеш КВНның.
Без Бит оста юл белән кешегә тәкъдим итәргә кирәк. Түгел анда ничек чыга, ничек кайда ведущий алып бара, кайда без икенче төрләргә барабыз, тегеләй булай. Моның белән бернәрсә дә үзгәрми. Һәм шул сумма һәм тапкырлау. Сұрауыңызға Абеле- жауап берсенләр. Сұрауыңызға жауап берсенләр. Менә эштәлеге турында сорау булды. Сатира булачакмы? Мен аңладым. Мен сезнең белән ризалашам. КВН ул шундый булырга тиеш. Хәзерге вакытта бөтен җирдән иҗади кешеләрне, иҗади төркемнәрне кысалар әлбәттә. Һәм инде менә сез әйтәсез киләчәк турында, сезне кысып куялар дисез, әйме? Яшьләрне шулай тәрбия, кыю рәвештә, татарлыкка көчлерәк. Но монда бит бар шундай бер КВН һәм юмор ул бит аны бит ничек уйлап чыгарасың? Аны бит барыбер менә мәсәлән безнең әйдәш шаяр турында, аның эштәлеге турында бүген сөйләү, аның толкы бармы соң? Ул безнең 2 июнь көнне була. Менә шунда килеп карарга кирәк аны. Менә шуны карарга Мин кичә карадым. Мин кичә карадым эштәлеген аның. Анда бик кызык хәйберләр бар, бик кызык хәйберләр бар. Безнең әлбәттә инде безнең максатларыбызда да КВН кызык булырга тиеш. Аны кеше карарга тиеш. Кеше менә ниндидер теге кысылган әйберләрне бик яратмый. Менә бу сорауга Йолдыз да жауап берсен әле, КВН уенчысы. Менә уйнаган кеше сатира, тәнкыйть бармы? Әйе. Рәхмәт. Беләсезме, без барыбер уйнаганда командабыз белән без менә 3 ничек әйтим инде өлкәдән бераз читтәрәк булырга тырыша идек чыннан да. Аның инде беренчесе политика, икенчесе дин һәм өченчесе инде аның ничек әйтим, мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрдән без бик көлми идек. Теге ачык көлмәсәк тә без ничек әйтим, барыбер төртүрләр бар иде бездә. Аны ничектер йомшаграк иттереп, наша иттереп, андай бер, мәсәлән, теге аңлаган кеше аңлый, аңламаган кеше аңламый шикеллерәк, андай берләр бар иде. Әмма кышкырып торган, андай дөресен әйткәндә, андай прям сатира. Гарип Юк, мин сезгә фикер тегендә. Әйбит. Түгел монда физиологический, физик яктан. Әйбит. Алардан напач кирәк. Милләт мәсьәләсе көлергә ярамый. Ничек рамка. Рамка гына түгел, бу ичке халат. Бу Ходай каршында да беркайчан да ярамый торган нәрсә. Аңа кагылырга ярамый. Ул рамкалар бар. Менә дөрес тәнкыйть, эштәгеләрдән көлергә туры килә. Ни өчен? Чөнки без менә шушы җәмгыятьтә яшибез. Моны дөрестләү, туры юлга чыгару өчен менә шушындай яшьләр алынган икән, КВН бар икән, дип халык күкдәргә күтәрерлек булсын. Мин эшләдем, эшләмәгән күрә мин сорау бирмим. Бу мәсьәләләрне үткән инде мин. Мин менә эшләгән вакытта КВНны эшләдем, әйтик, Теләче районында эшләдем. Теләче районында эшләдем. Аны карадылар, чыгарыр алдыннан алмаз эшләгән нәрсәне карыйлар һәр вакыт. Телевидениегә килгәч тә мониторда утыралар. Башта язмага бирәләр. Карадылар, булай куярга ярамый. Булмый диделәр. Һәм җитәкче кешандагы аны үзгәртте дә, һәм КВН командалары арасында, 5 КВН арасында иң соңгы урынны алдылар. Анысына да шатландылар. Чөнки төгәл тәнкыйть барып чыкмады. Рәхмәт. Сез бик авыр эшкә алгансыз. Мин сезне бүтән көчем белән, бүтән иманым камилем менә җаным, тәнем белән мин сезгә бар тик уңышлар гына телим. Менә бар шул гына әйтәсем килә. Бу эштә эшләргә кирәк, кыю булырга кирәк. Кыю булырга, уста булырга кирәк. Менә осталык кирәк. Менә бәлки татар балалары, татар егетләре, менә дигән шул хәтле акыллы, шул хәтле файдалы, бит шул хәтле эш эшлиләр дигән эш калсын. Менә шунысы булырга тиеш. Иң беренче уйларга кирәк. Нинди генә эш эшләсәң, бәләкәй генә эш эшләсәң дә милләтең турында уйла. Аның милләт турында уйлый белмисең икән, әниең турында уйла. Авылдашларың турында, шәһәрең турында уйла. Сиңа нәрсә дип әйтерләр? Шул позицияны чыгып эшләргә кирәк КВНны. Бәлки сез Рәхмәт. Бәлки сез менә әйтерсез ниндидер, сез әйттегез бит, Йолдыз әйттегез, менә ниндидер барбыр шаяртулар була дип, бәлки ниндидер мисаллар китерерсез, менә җәмгыятьтәге нинди тискәри практикада була. мәсьәләләрдә. Якшәмбе көнне булган Моңа кадәр булганнарын турында сүз бара билгеле. Ой, мин аны дөресен әйткәндә хәзер исемә дә төшерә алмыйм инде, чөнки без аны барыбер диалог
форматында уздыра идек Нинди башка уенчыларга. темалардан менен нинди булдымы андай? Әйтә алмыйсыз? Юк, мен дөресен әйткәндә мин хәзер исемә төшереп әйтә алмыйм әйберне, гафу итегез. Яра алга таап күчик башка сорау. Нинди? Хәерле көн, Назгөл Мәсәлимова. Менә рус КВН хәзер бренд кебек бик популяр. Менә сез ничек уйлыйсыз, татар КВН да шулай популярлаштыру өчен нәрсә эшләргә кирәк? Рәхмәт. Менә шул юнәлештә эшлиләр бугай инде алар хәзер. Ничек килеп чыга торганда? Дөрес әйтәсез, абый. Әлбәттә, ул безнең генә максат булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Бәлки менә татар теле, татар әдәбияты, татарча яңалыклар һәм масс-медиа дип әйтим, барысы да шул максат белән яшәргә тиеш. Чөнки шаяннар һәм тапкырлар клубында яшьләр генә түгел, олы кешеләр дә уйный. Ул бар җәмгыять, бар халык дөрес иттереп татарча уйларга, сөйләшергә, әңгәмә алып барга тиеш. Без үзенчә бу максатны башлап җибәрик дип уйлыйм. Без яшьләргә ничек табынып дип әйтимме соң, яшьләргә таянып яңа шундый проект башлап җибәрергә уйладык. Чөнки яшьләргә менә шундый телевизион, YouTube версиясында дигәндәй шахып керергә мөмкин. Әйеме, яшьләр хәзер шундый контент белән яши. Яшьләргә шундый контент кирәк. Аларны шул контент без оныттым карагыз сүзем воспитывать итәргә тиеш. Тәрбияләргә гафу итегез. Рубильник ачылмаган. Дөрес иттереп. Шуңа бу проектны башлап җибәреп, һәр елны башкарырга телибез. Безнеңчә бу дөрес юл дип уйлыйбыз. Дөрес әйтәсез, мин әйтәм, системны эшләргә тиеш. Әйе. Түгел кирәк вакытта гына отчет өчен. Әйе. Ул шуңа күрә дә татар КВН таралды да. Әйе. Теге Дөрес ул әйтәсез. ниләре. Системнысы юк, кызыксыну юк, әзерләнмәйләр. Нигә иртәгә берсе көнгә булачак КВН өчен генә әзерләргә, отчеты. Нельзя, ул үсергә тиеш системны булган вакытта. Командалар сакланып калгандай вакытта. Ана хәзерге рус КВНында инде брендлар шундый элекеге КВН членнары зур телевидениеларга үреләделәр. Алар алдынгы рольдә җәмгыять өчен көрәшәр. Алар туры сүзле, алар җәмгыятькә Лидеры мнений булдылар. Зур түрәләргә беркайчан да теге нитеп машина куштаннанып маташмыйлар, әйбәт. Менә ул нәрсә алып бара. Менә ул кирәк кешеләр. Рәхмәт. Әлбәттә. Дөрес тагын сорауларыгыз. Җавап бирдемме сорауыгызга? Рәхмәт. Зилә Сәбитова, Ялкын журналы. Минем билетлар турында иде сорау. Сез бик кысан була дидегез, 200 кешелек кенә урын. Билетлар әле калдымы сатуда һәм бәяләре күпме икән? Әйе, билетлар сатуда әле бар, алар битеп килә. Менә 60 билет калды, бәясе 350 сум. Без күп билетін тараттык, шақыру билеты буларак әлбәттә инде уйнаттык. Инстаграмда татар малай блогеры аша уйнаттык, татар радиосында уйнаттык, үзебез дә уйнаттык. Командаларны чакырдык. Командаларга чакырулар бирдек, чөнки аларның җитәкчеләре килә. Безнең бит инде һәрбер районнан команда килде. Шуңа күрә менә шундыйрак анда зал җыела. Кызык булырга тиеш дип уйлыйм. Менә соң сорау Айдашаяр турында тагын әйтәсе килә иде. Әлбәттә инде без менә яңа гына башладык бу эшне. Айдашаяр шулай ук КВН сыман нык булсын дип. Сез дөрес әйтәсез, системность кирәк. Монда кирәк периодичность дигән әйбер. Монда кирәк әлбәттә инде 1 ел үткәреп, аннарысын теге самотекка ярамый аны бирергә. Монда 3-5 ел менә алып аны ясап, һәр вакыт районнарга барып, һәр районда шулай үзенең бәләкәй генә Айдашаяр филиалы булса, булдырабыз без аны. Менә мәсәлән, әйтәм бит инде, мин кичә репетицияны карадым, анда Зей районыннан
келді команда, авыл кабартмалары аның исеме, анда 5 әби. Ну, шыннан да күп команда яшьләр, студентлар, мәктәп балалары да бар. Ана монда килделәр, менә 5 әби теге клубта үзләренең чыгышын, Зәй районында үзләренең чыгышын ясаган сценкаларын күрсәттеләр. Безнең редакторлар әзрәк алар белән теге сценкаларны ясат, ну әзрәк кисеп анда ниндер кызык түгел урыннарын кайбер вакыт кайбер урыннарын ныгытып, меңчә күрдем, менә шәп чыгыш ясадылар. Әлбәттә инде менә безнең әйдә шаяртны без төшереп хәзер күрсәтсәк, безнең берәр мощный телеканалда, һәм инде һәрбер районда шул әйдә шаяртны күрсәләр, һәрбер районда үзенең район өчен җан атып күрсәләр, әлбәттә инде икенче сезон тагын да ныграк булырга тиеш дип өметләнәбез. Менә шуны әйтмәкче, беренчесен шул хәтле шәп куярга кирәк, что ул реклама барсын. Аның артыннан җиңелрәк барганнан соң. Беренчесе так себя булса, һаман шул аны наверстать итәргә бик авыр соңыннан. Һаман үсә, икенче елны көтәргә кирәк, ул һаман үсмәгән, менә шулай җитешмәгән була. Беренчесен шартлатып куясың, менә шусына тырышыгыз, җегетләр, кызлар. Шунысына тырышыгыз, беренчесенә. Абай, без сезне консультант булып алдыгыз үзебезгә, яме. Безнең чакыру билетлары үзебез белән бар. Чакыру билетлары үзебез белән бар. Менә барлык монда утырган журналистларны чакырабыз КВНга. Безнең консультантлар, киңәшчеләр монда 70 мең алалар. Менә шунсы да бар, абай. Барысы да хәзер беләсез ничек, менә идея белән генә дип әйтәм. Яшәмиләр. КВН темасы. Шунсы бик авыр хәл дип уйлыйм. Хәзер идея белән яши торган халык, идея белән эшли торган халык бик аз. Бер-ике кеше менә. Барысы да акча тели, яшьләр дә шулай ук. Нәрсә булса эшли башласалар да, идея белән генә түгел, менә акча сорый башлыйлар. Заманасы шундый дип әйтим. Ләкин безнеңчә, менә һәрбер мәктәптә, һәрбер җумһуриятта, безнең Татарстанның мәктәпләрдә, клубларда, бар җирдә менә шундый татар телле, милли шундый социаль ячейкалар килеп чыгарга тиеш. Кабызырга кирәк, кабызырга. Шуның өчен катализатор кирәк аның өчен. Без менә шундый катализатор булып Ишисең, шулай туры килә, безнең дәүләтнең бит идеологиясе юк. Ул идеология булманга күрә, менә шушындый нәселләрне, менә шушындый күркәм инициативаларны якларга кирәк. Ул идеология халыктан чыга торган. Халыктан чыга торган, сездән чыга торган, яшьләрдән чыга торган. Хәзер яшьләр белән очрашулар бик күп, җитәкчелекнең дә, президентлар да яшьләр белән очрашты. Димәк, сезгә таяныч зур, ышаныч зур. Рәхмәт алмазым. Безнең сорауларыбыз бар иде. Нинди сорау? Татарстанның рус КВНнан чыккан кешеләр арасында менә кайберәүләре җитәкче булып эшлиләр. Менә татар КВНнан чыккан кешеләр арасында җитәкчеләр бармы? Рәхмәт. менә Татар КВН җитәкчесе. Юк, монда сүз бара. Әлбәттә, мин татар КВНнда уйный башладым. 2003 елда уйный башладым, 3нче курста идем, Чаллыда компьютер укыйдым. Һәм инде әлбәттә менә минем белән бер поколениедан булган егетләр, кызлар хәзерге вакытта Чаллы шәһәрендә, монда да Казан шәһәрендә җитәкче булып эшлиләр. Кайберләре бизнес ачтылар. Әлбәттә менә инде сез әйттегез, КВНдан чыккан егетләр, кызлар, алар югалмыйлар. Әлбәттә, алар барысы да актив позициялы, алар барысы да сөйләшә беләләр, алар барысы да теге публичный выступлениялар да сөйли беләләр. Һәм инде алар югалмады. Теге менә русча КВНнан 4 татарный командасыннан менә һәрберсен алсаң, менә һәрберсен министр, ниндидер анда мэр, белмим, Нюшының ире. Татар КВНда дагы шулай ук, ләкин татар КВНда инде шул кадәр теге алар тонылган түгел. Шул кадәр. Чөнки менә гафу ит, Рамил, сине перебью, да, как говорится. Чөнки КВН ул үзеннән үзе бер мәктәп.
КВНда бик күп дәресләр бирелә, тормыш дәресләре бик күп иттереп бирелә. Ул үзеннән бер методика, уникаль методика. Тәрбияләү Конкурентная методика. среда ул беренчедән, Әйе. конкурентная среда. Һәрбер кеше үзен үстерә шул җумһуриятта, безнең КВН клубында дип әйтәм, әмма һәрберсе менә бер-берсеннән ничек пример Мисал. әйе, ала. Үрнәк ала. Бер-берсенә карап үсәләр, бер-берсенә карап зураялар дип әйтәм, ничек Әйе, әлбәттә. Фамилияләр атай аласызмы? Һәм инде татар КВН-ында күрегезенчә, күрәсез инде менә мин үзем, Ришат, без менә татар телен өйрәнәбез. Икенче тапкыр, өченче тапкыр. Мин менә татар КВН ул татар телен өйрәтә әлбәттә. Татар телен өйрәтә. Татар КВН-нан чыккан кешеләр инде әлбәттә менә, мәсәлән, Йолдыз һәм Рамил Шарафиев, алар менә 3 ел элек уйныйлар иде, безнең татар КВН лигасында уйныйлар иде. Хәзерге вакытта алар татар радиосында алып баручы булып эшлиләр. Һәм инде безнең татар КВН лигасында уйнаган Иптәш Байрамов, Сирень Байрамов шундый КВНщик бар иде. КВНщиклар һәрвакыт КВНщик булып кала иде ул. Ул дагы хәзер юморист, ул Мәскәүгә барып ТНТ телеканалында «Смех без правил» дигән тапшыруында җиңеп кайтты. Хәзерге вакытта ул шулай гастрольләрдә йөри, кешеләргә ничектер юмор бүләк итә. Мисаллар күп, әйтәм бит, бик күп эшмәкәрләр эшли. Алар барысы да танылган, үз урыннарында танылган кешеләр. Менә Юмор сатира белән коралланган кеше ул беркайчан да каушап калмый инде. Безнең бит татарның шундый гадәте бар иде. Начальствога керергә уяла инде, калтырап тора инде, калтырап тора. Ни эшлик инде, ни эшләргә. Әгәр дә юмор һәм сатира белән коралланган дип әйтик инде, зур сүз белән әйбәт, кеше аптырап тормый инде. Ул ике ни белән керә, мөрәҗәгать белән керә. Беренчедән үзенең эшен эшләргә керә, әйбәт. Икенчедән кем икәнен белеп чыгара. Теге кешенең. Кем дә пүчтәк кеше икән бу дип чыгу. Ул дагы аның үзе өчен. Кирәк ул. Ул нинди сәламәтлекне саклый торган нәрсә ул, әйбәт. Ул стресс булдырмый ул. Булай гына якын килгәндә, кешелеккә якын килгәндә. Җәмгыятькә инде ул инде бәясез кеше инде ул. Рәхмәт, менә безгә сорау килгән бу сорау элекеге вакытларда газеталарда гадәттә юморлар күп була иде дип язалар. Менә газеталар бирә иде. Татар КВН-на мәйдан бармы дип сораганнар. Хәзерге газеталар, журналлар, гомумән мәгълүмат чаралары сезгә мәйдан бирәме? Сезнең юморыгызны кайда укырга була мәсәлән? Карарга була дип әйтик. безнең юморны YouTube'та карарга була, и Алла берса без килгән Безнең kvnrt.ru дигән сайтта барысы да булачак. Шунда прямой трансляцияларда ясарбыз без зур фестивальдан. Командаларны да карарга була, катнашучыларны карарга була. Аларның мәзәкләрен, шаян булганнарын шуннан күзәтергә була. Һәм инде әлбәттә менә без хәзер әйдә шаяртны шулай итеп сыйфатлы төшерәбез. Теге иштәлек сыйфатын да әйтмим. Алла берса ансы дагы нык булыр. Без инде аны төшерәбез һәм Алла берса ТНВ телеканалында күрергә иде. Алла берса. Трансляцияләшәгән. Сорауларыгыз, әйе. Идел журнал исәмсез. Шундырак сорау бар иде. КВН форматы гомумән алганда дөньяда, Россиядә да инде ул шактый иске вариант дип әйтик. Хәзер күбрәк, мәсәлән, Көнбатышка карасак, анда импровизация, юморда импровизация форматы алга киткән. Хәзер ул Россиягә да керә башлады. Мәсәлән, Джимми Карр кебек, Дара О'Брайен кебек юмористлар, алар инде күптән аудитория белән импровизация рәвешендә эшли. Шундый формат турында уйлаганыгыз юкмы? Ул формат татарча
Шыннан да ол формат, менә сез әйткәнчә, стендап дигән. Дөрес әйтәмме? Стендап һәм импровизациялар Ул бергә формат Икесе яңа дә- түгел. Ул формат КВН-нан алынган, чыннан да, потому что КВН-да конкурс капитанов дигән бар иде. Исегездә булса, шул ук безнең биатлон, разминкалар шул ук формат. КВН комачаулырак, чөнки ул команда уены. Бу үзенчә генә чыгыш ясаган кешеләр өчен, менә үзенә мәзәкләр, шундай үз өчен генә язылган сценарий белән чыгуы әлбәттә җиңел. Ул җиңелрәк. Стендап. Безнең менә Йолдыз татар стендабында катнаша. КВН үлми торган формат. Үлмиячәк ул. Чөнки ул уен күпкә зуррак стендаптан да, импровизациядан да, чөнки КВНда барысы да бар. Барысы сөйләп җибәргән әйберләр дә барысы да бар. Мен сезнең белән ризалашам. Әлбәттә, вот стендап форматы ул бик борынгы формат. Әлбәттә, инде менә Америка Кушма Штатларында туган һәм инде хәзер Рәсәйгә әкренләп керә торган формат. КВН, Ришат дөрес әйтә, КВН ул үлми торган формат, ул әлбәттә инде яшәячәк, бик озак. Шуңа күрә менә безнең Әйдәш Оярт проекты, менә шул ребрендинг, шул яңарту, шуңа күрә эшләдек инде без. Менә без Әйдәш Ояртны шуңа күрә яңартабыз. Чөнки ул теге заманча, тагын да заманча булу өчен. Симбиоз, синергия булачак безнең татар лигасында. КВН, стендап, импровизация барысында кушып. Лига смеха, Жайдарман. Казакстанда дагы бар КВН, казакча, Жайдарман дип атала ул. Анда дагы үзенчәлекле ул. Шуңа күрә менә шулай, без дә шулай эшләргә булдык әле. Әйдәш Оярт. Йолдыз әйтә сүзегез бармы? Юк. Юк. Тыңлап кына утырам әле. Микрофонны кабыздыгыз. Ярак, калып Сорауларыгыз әйе. Бер генә сорау бирәмче, кайсыдыр бер уенда Башкортстаннан килгәннәр иде катнашучылар, быел андай әйбер күзәтелмиме? Бар, безнең Уфа шәһәреннән килде команда, алар башкортлар, алар башкортча чыгыш ясаячаклар. Кичә аларны күрдем, бик шундый дәртле егетләр, әзрәк теге серен ашам, сердә түгел инде. Алар беренче булып чыгыш ясыйлар. Менә безнең концертны Уфа шәһәреннән килгән команда ачаячак. Шулай ук Мәскәүдән килде команда. Мәскәү татарлары команда җыеп, теге аларның нык көчле команда. Шулай ук 2 июнь көнне чыгыш ясаячак. Менә ике иногороднилар. Калганнары безнең районнар һәм Казан шаллы. Рахмат. Рәмис, Татмедиадан да бер команда эшләргә кирәк. Кабул иттеләр, алмаса сез команданың җитәкчесе булачаксыз, командиры. Будет. Сорауларыгыз булмаса. Тагын бер әйбер әйтәсе килә иде, менә теге татар теле турында, татар юморы турында, хәзерге заманча вакыт турында берничә ел элек Питер шәһәрендә безнең Шаулыдан чыккан кыз, аның исеме, аның иҗади исеме Татарка иҗади исеме, шундый җыр чыгарды. Мин алтын матур чәчәк дип. Мин алтын матур чәчәк, заманча ясалган, шундый киемнәр, видео төшерүе заманча ясалган. Һәм инде менә шул татарча җыр бик популяр булды. Анда берничә миллион карау YouTube'та. Һәм инде шул видео астында комментарийларны укырга кергән идем. Анда менә зур, күбесе ул комментарийларның 50% комментарий язылган. Наконец-то мне понадобился татарский язык.
вот для чего я учил татарский язык. Ничего себе прикольно татарская песенка. То есть, ну, аңлавызча, татар телендәге сыйфатлы контент җитми. Мин хәзер менә безне мактап әйтмим аны. Теге без менә әйдә шаярт ясыйбыз татарча контент. Юк, мин моны әйтәм барлык кеше өчен, барлык иҗади кешеләр өчен һәм инде әлбәттә менә безнең җитәкчеләр өчен мин аны әйтәм. Заманча иҗат кешеләренә ярдәм итегез, зинһар өчен. Рәхмәт. Рәхмәт барыгызга да нигез өчен катнашуыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Бик зур. Сау бул. Ярый. Әйе, безнең анда теге возрастной ценз юк. Нет, не поздравили. Мы с ним давно не виделись. Последний раз мы виделись. Әйе, хәзер. Билетлар бирәм. Ничек кирәк? Сезгә генә? Әйе.